Her ishga qo'li yonsa, O'stirgan buddiler, kubbelerga ko'rarga uyrenne fiksiler. Bar olarning maktabi, nishik so'ng bo'lmasin. Kimlarsin bu fiksiler, aydala sir bo'lsin. Kimlarsin bu fiksiler, aydala sir bo'lsin. Kimlersin o fiksiler? Aydala sir bo'lsin. Torbalar. Dərsimizin teması torbalar. Qarağız, Profesör Чудаков laboratoriyasında ne kadar torba var? Mine, mında da, tiginde de. Torbalarının qayda kullanğanlığın qaysıгыз bile? Y. Su ötkürgüçte, olar buylap suağa. Nolik, mektepte cevap aldığından kolunu көтерәләр. Y. Torbalar. Tamam kanalizasiyada. Мен Y-тан сұрадым. Tırbalar buylap gaz bireler. Sen қымаша олайсың. Mişlerden de tütün tırba aşa şığa. Nolik, bu nindi tertipsizlik? Çıkıp git sınıftan. Demek, Duştağı şlankta tırba. kimga aytdim men? Tuzan sırtqışta da tırba. Eli yiraktan karar işin күзеті tırbası da var. Eydegiz, şıpırtıqına koşuyabız. Dürüs. Өзі гіне қышқырып отырсын шунда. Tağın, tırbada oynayırlar. Tu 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 tu. Nolik, benim üniteşim. Eliga bilimi жетіп bitmese de, ul tləsə qoya qısılıp yeri. Şuna күрә ul türlü kafalı hallerge elege. Soğundan etiyeni bilen mena onu kutkarıga turu kile. Yok, Nolik naşar malay түгел. Ул шаян һәм кызыксынучан. Брас кирилеге генә бар. Өстәвенә фиксиләрнең кешеләргә күренергә ярамый дигән төп кагыйдәсен бузды. Дин Димыч белән беренче булып, ул дуслык йөртә башлады бит. Дөресен әйткәндә, мин дә инде. Ләкин Нолик беренче булып, алай дисәң, беренче булып дәват типус иде. Ул бик күп еллар элек профессор Чудаков белән аралаша башлады. Без аның лабораториясында хәзер белем алабыз. Димәк, Нолик нәкъ үзенең бабасы дәват типуска охшаган булып чыга. Ягыз, devam ettik. Torbalar. Әмінді күпі тұрба! Пыяла тұрба! Резин тұрба! О, қалемі біз үзе де тұрба бі! Тұнды! Мисаллары қалмады. Тұрбалар бұйлап аквапаркта да шуалы. Мылтықның да ота тұрған тубның да күпшесі шулық тұрба. Ой, bu тұрбада ярық. Нәрседір тамы бұтыра. Шыржылды да. Шыржылды? Қайда? Мен шегейтіп көрсетейім. Мені қуып шығарға. Нәрсе бар анда? Міне, тұрба ярылған. Кислота тамы. Хәтер ме бу? Нишек кенә әле? Хәзер шартлы яша. Профессор Чудаков кайдасың? Ул төшкә ашка китте. Ә монда һәлакәт. Тынычланыгыз. Файр, Дерта. Ана теге кранны ябып куйыгыз. Симка, ярдәм букчасын алып кил. Торбаны төзәтәбез. Ең мөһиме торбадан агып тормаска тиеш. Андый торбаны ясау җиңел түгел. Металл торбаларны, металл табагын бүгеп, җыен эретеп ябыштырып ясыйлар. Ләкин җый аерылырга мөмкин. Шул сәбәпле кешеләр торбаларны җыйсыз ясарга өйрәнде. Аларны махсус прокат станнарда кызган тимерне тарттырып ясыйлар. Пластик торбаларны, макароннарны ясаган шикелле кысып чыгаралар. Кайнар пластик суынгач, торба әзер дигән сүз. О, вакытында өлгердек. Нолик, егет икәнсең. Сен кайда? Китте. Ha, ниһаят. Мин монда. Нолик,
Сизгерлігің үшін рахмат. Өз орныңа отырға рұқсат етем. Тиеш! Ләкин бір шарт белән. Жауапны сұрағанда гына бирергә. Димәк, торбалар. Иге, дәвам ит, я? Нолик бөтенесен әйтте инде. Нолик. Бөтенесен түгел. Коктейль ішкенде турба кулланалар. Макаронда да камырдан ясалган турба. Тагын теге нияле таудағы тишекләр. Нинди тишекләр? Вулканмы? Юк, андый тишек түгел. Мондый. Тоннельмы? Әйе, тоннель. Мультипликацион фильм «Халқыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр?